Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ, мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Рамазан айлары мөбарәк булсын. Рамазан аенда мөселман кешесенең тормышына билгеле бер чикләүләр керә. Кемдер Рамазан аен түземсезлек белән көтеп тора, шушы чикләүләрне кулланып, киресенчә, гыйбадәт белән ләззәтләнергә. Ә кемдер инде шушы Рамазан аен авырлык белән каршы ала, тагын бу эшләрне эшләргә кирәк, ничек теләсәң шулай яшәп булмый инде дип, тизрәк үтеп китсен инде бу дип тә уйларга мөмкиннәр. Ни кызганыч, андый кешеләр дә бар дип уйлыйм мин. Шулай да Рамазан ае, әлбәттә, безгә бары тик яхшылык кына алып килә. Шундый яхшылыкның берсе, вакытны бушка әрәм итмәскә өйрәнәбез. Ягъни, вакытны сарыф итүдән тыелу. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә: Кеше ди, кадерле әйберләрнең кадерен белми ди. Менә шушы кадерле әйберләрнең берсе ул буш вакыт ди. Чыннан да, буш вакыт ул бик зур нигъмәт. Мәсәлән, буш вакытка бик күп кеше ия түгел. Бүгенге көндә кешеләрнең эшләре җиңеләйсә дә, ниндидер урыннарга тиз арада машина белән барсалар да, ат җигәсе юк, кучер яллыйсы юк. Шулай ук инде ашарга пешерү җиңеләйсә дә хәзер бөтен әйберне бер савытка саласың да, үзе пешерә. Кер юуларны әйткән дә юк инде. Саласың да ул үзе юа, суы килеп тора, үзе җылыта. Ә син шул арада нәрсә белән башка эш белән шөгыльләнә аласың. Шуңа да карамастан, бүгенге көндә кешеләрнең буш вакытлары юк. Кунакка йөрми кешеләр, вакыт таба алмыйлар. Айлар буе туганнар күрешми, бер шәһәрдә, бер авылда хәтта булырга мөмкин. Ни гаҗәп? Шушы буш вакыт таба алмыйлар кемгәдер ярдәм итергә. Хәтта менә шушы Аллаһы Тәгалә өчен дә буш вакыт табылмый. Инде әти-әниләр өчен әйткән дә юк. Ә инде зур бизнесменнар, алар гомумән балаларына да вакыт таба алмыйлар. Өйгә кайта алмыйлар мескеннәр. Көн-төн нәрсә артыннандыр куып йөрергә мәҗбүрләр. Бер очрашудан бер очрашурга, гел соңга калалар. Әле самолет белән бу илдә, инде шуннан утырып икенче илгә китәргә кирәк. Акча күп, әмма акчаны тотарга вакытлары юк. Менә шулай итеп Рамазан ае безгә буш вакытны шулай бит ничек үткәрергә икәнен өйрәтә. Вакытны сарыф итмәскә. Чөнки Рамазан аенда күп нәрсәгә без өлгерә алмыйбыз. Без өлгерә алмыйбыз гыйбадәт тә кылырга, эшләргә дә, шулай бит. Һәм шуңа күрә дә без вакытны юкка әрәм итмибез. Без өйрәнәбез менә шушы вакытны кадерләп, бүлеп, дөрес итеп кулланырга. Ә вакыт ул безнең безнең булган бердәнбер әйберебез ул вакыт. Чөнки мал ул безнеке түгел. Ул кемгәдер күчә без үлгәннән соң. Кием дә безнеке түгел, хатын да кемгәдер кала, балаларыбыз да безнең белән кабергә китмиләр. Бердәнбер безнең булган әйберебез ул вакыт. Вакыт безнеке. Ничек телибез, шулай ул вакытны куллана алабыз. Теләсәк монда барабыз, теләсәк монда. Теләсәк бу эшне эшлибез, теләсәк монысын. Безнең вакытыбыз. Безнең ихтыярыбызда Аллаһ Тәгалә безгә биргән аны. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, заманны сүкмәгез, заман ул мин ди. Вакыт ул мин ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Вакыт ул безнеке, заман ул безнеке. Без аны болай үзгәртәбез, тегеләй үзгәртәбез. Аны сүгеп файда юк. Чөнки без аны шулай үзебез килибез. Менә шулай итеп, Рамазан аен безгә өйрәтә икән тагын әле вакытыбызны юкка сарыф итмәскә. Файдалы эшләргә юнәлтергә, чөнки 30 көн эчендә бик күп әйберне өлгереп, өлгереп калырга кирәк. 30 көн эчендә син бөтен гөнаһларыңны юып, башыңдагы уйларыңны тәртипкә китереп, йөрәкләреңне чистартып, начар гамәлләрдән котылып, изге гамәл кылып, җәннәткә керерлек үзеңгә эш эшләргә тиеш. Ә бер ай эчендә моны эшләргә кыен. Кайбер кешегә моның өчен бер гомер дә җитми. Вәссәламу галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.